Быйылгы құрылықны ісселікні кішілер, хайуаннар ауыр кешірсе шәшулік жерлерде зиян көрді. Теләші районы юғары мәтәске ауылы биләмәләрінде быйыл яңғыр сүйіндірмәді. Соңғы тапқыр жей башында бір қадар яңғыр яу бұзған. Фермерларға да, шәхси хуҗалыкларга да бүртік тірлік азығы хәзерлеу мәшәкатьләре бермә-бер артқан. Тулырак келесі репортажда. Югары Мәтәскә авылы Теләши районы үзәгеннән 17 чакрым ераклыкта урнашкан. 150 кешесе бар. Эшчән, уңган кешеләр моллыкка омтылып яши. Тик быел яңгырлар кинәндермәгән, язын бөтенләй яумаган. Җәй башында гына бер тапкыр явып киткән. Безне авылның өлкән кешеләренең берсе 73 яшьлек Хәмит абый Галимов ачык йөзе, тәмле теле белән каршылады. Чәй янында авыл турында озаклап сөйләшеп утырдык. Күренеп тора, аксакал җәйнең кыры килүенә бик борчыла. Яңгыр бик кирәк инде. Бик менә кызу тора бит 30 градус һаман югары бит инде. Кызу. Яңгыр бик кирәк, игеннәргә дә бик кирәк, печәннәргә кирәк. Бөтен үсемлеккә кирәк инде, табигатькә яңгыр кирәк. Хәмит абый борынгы яңгыр теләү юласын искә төшерде. Электән өлкәннәр елгадан су ташып, аны урамнан үтеп баручыларның өстенә куйгач, яңгыр явуына чын күңелдән ышанган. Аллаһы аларның теләген үтәр дип өметләнгәннәр. Шунда су куенып яталар инде. Шуннан инде үткән бергән кешегә, үткән барган кешегә ул вакытта отдаманы бит. Силәкләрдә бездә су инде, һәрбер кешегә тибәбез инде, юышлыйбыз. Аты усалларак кешеләр инде әзрәк кычкырып җибәрә инде. Ортаныңа да җибәргән муртлар эләкте инде, барыбызга да эләгә инде, усал кешеләр ул вакытта да булган инде. Яңгырсыз кешеләр, хайваннар, шәшүлекләр зыян күрә. Югары Мәтәскәдә быел зур уңыш көтмиләр. Татлы бал да куандырмый. Дым җитмәү сәбәпле умарта кортлары нектар җыя алмый. Соңгы яңгыр да җәй башында ук яуган. Ни өчен бу урында яңгыр сирәк ява? Эксперт фикерен тыңлыйк. Фронт, если осадки были связаны с фронтом... Явым-төшемнең үз фронт зоналары була. Салкынрак урыннарда яңгыр яву ихтималы күбрәк. Ә менә эссе, кыры зонаны гадәттә яңгыр читләтеп уза. Бу очракта әлеге авылда шушы зонага эләккән дип карарга мөмкин. Кунакка буш кул белән йөрмиләр. Без дә суга тилмергән авылга символик күчтәнәч, бер шешә су белән килдек. Тиздән югары Мәтәскә күген дә болытлар каплар дип өметләник. Фарис Мөхәммәтов, Гүзәл Зәйнәкова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Теләши районы.